Hürmetli televizor караучылар, җырлы бүләк тапшыруын башлыйбыз. Олы Шыңар авылында яшәүче әниебез Мөхәммәтова Рузилә Әкбәр кызын 60 яшьлек күркәм юбилее белән котлыйбыз. Безнең әниебез Уйыт авылында туып үсә. Олы Шыңар урта мәктәбен тәмамлагач, Казан медицина училищесына укырга керә. 1985 елдан Олы Шыңар фельдшер-акушерлык пункты мөдире булып эшли. Медицина өлкәсендә озак эшләгәне өчен Россия Федерациясе сәламәтлек саклау министрлыгының мактау грамотасына, Россиянең мактаулы доноры дигән күкрәк билгесенә һәм хезмәт ветераны исеменә лаек була. Әниебезнең хезмәте бик җаваплы, игелекле һәм тынгысыз. Көннең-төннең нинди вакыты булса да, ул авыру янына ашыга. Гаиләңдә синең хезмәтеңне бәяли белүче булганда, күңел тынычлыгы белән эшлисең. Ә безнең әтиебез әнинең нинди вазыйфа башкаруын аңлый, кирәк булса үзе дә ярдәмгә ашыга. Әниебез белән әтиебез тормышта да иңне-иңгә куеп, авырлыкларны бергә җиңеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, матур итеп яшиләр. Без аларга тыныч, бәхетле гомер еллары телибез. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебез. Бүген синең туган көнең, димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Сиңа корыштай тазалык, яхшы кәеф, саулык телибез. Ямлы бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез. Шын йөрәктән яратабыз. Гомерең бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Сикемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Сәламәт, һәр вакыт хәзерге кебек ачык йөзле, киң күңелле бул. Килер көннәрдә киләчәккә өметле хыяллар белән карап, якыннарыңның күңел җылысын тоеп, балалар игелеге күреп, оныкларга куанып, аларның ягымлы карашларына сөенеп, әтиебез Марсель белән гаилә учагының җылысын суытмыйча, тигезлектә яшәп үткәрегез. Кадерле әниебез, син иң газиз кеше безгә. Син яшәү чыганагы. Синнән дә сабыр әниләр бармы икән җирдә тагы. Өебезнең кояшы син. Һәр кемгә җитә җылың. Әтиебез белән парлы килеш җырлагыз тормыш җырын. Ул тормышның һәр мизгеле сөенеч белән тулсын. Гомернең һәр бер көне туган көн кебек булсын. Өзелмәс җепләр бәйләсен бала ана арасын. Елда шулай бәйрәм итик туган көн тантанасын. Озак еллар бергә-бергә исәнлек белән яшик. Үзебез әби-бабай булгач та, әни диеп эндәшик. Туган көнең котлы булсын, безгә бергә бик рәхәт. Кылган изгелекләреңә әни сиңа мең рәхмәт. Бәйрәмең белән котлап әтиебез Марсель, уларың Илфир белән Илгиз, кызың Иллария, киленең Сиринә, оныкларың Сафия, Ильяс, Ибрахим. Хөрмәтле Рузилә Әкбәр кызы, 60 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Сезгә исәнлек, саулык, бәрәкәтле, мул тормыш телибез. Aşıp qarım gözlərimdə İştəgər izlərindən Nilər yavada Balaşam kişdən idi Lakin küpdən irdəndi Yıqılardan əritügən Səğət uyada Şaklı sanılarım Seni güne tügel hazır Mine yılada
Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруын тамамлыйбыз. Барлык туган көньяларын үзләренә генә хас бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, бәрәкәтле мул тормышлар, озын гомер телибез.